Сәлем, Лилия. Ой, сәлем. Мен сиңа 25 сұрау берге келдім. Әйдә, биреп карале. Біз қай келдік? Без махсус студияда, бу студия шундый креатив эшләнгән, TikTok һәм Instagram өчен контент ясарга. Кәтті фото ясырға ярдәм етейме? Әйдә, ярдәм ит әле. Рәхмәт. Инстаграмға 71 мың язылучыны ничек җыярга? Һәр кеше инде әлбәттә үзенчә җыя, үзе булдырганча. Миңа килгәндә, мине күпчелек халык белә иде җырчы буларак башта, һәм инде менә самоизоляция вакытында мин блогерга әйләндем. Шундый кызыклы видеолар, вайннар төшереп, бик күп аудитория шул вакытта өстәлде. Кеше белән беренче танышканда үзеңне кем иттереп таныштырасың? Бу нинди кеше белән танышудан тора. Иң элек әлбәттә син әйтәсең үзеңнең исемеңне, минем исемем Лилия дип. Әгәр дә инде медиа кешесе буларак таныштырасың килсә, Лилия Хайруллина, җырчы, блогер. Шулай дип. Блогер Лилияның бүгенге көне ничек башланды? Блогер Лилияның көн дә башлана бер стакан кофедан. Хәтта монда килер алдыннан да мин кофейняга кереп, бер стакан кофе алып эчтем. Әле эчеп бетермәдем, калды әле машинада. Син хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин әни булгач, әлбәттә баланы карарга кирәк. Һәм шул вакытта Instagramны мин үземнең эшем дип саныйм. Instagram белән шөгыльләнәм, контент төшерәм. Инстаграмда хейтерларың бармы? Әлбәттә, алар бар, күп, һәм инде алар булырга тиеш минем уйлавымча. Әгәр дә син кызыклы шәхес икән, кызыксындыру уятасың икән кешедә, синең хейтерларың булмаска мөмкин түгел. Бик күп нәрсәләр язалар төре өлкәдән инде, балалар турында да, иҗат турында да, гомумән тормышка булган карашым турында да нәрсә әйтәсем килә. Күпчелек кешеләр яратмыйлар, әгәр дә син үзеңне индивидуаль шәхес итеп күрсәтәсең икән, үз фикерең бар икән, син ничектер алар күз алдына китерә, башкалар белән бер массада булырга тиеш дигән кебек. Мин моның белән килешмим. Синең нәрсә эшләргә өйрәнәсең килер иде? Өйрәнәсем килә. Менә инглиз телен 100% ятлап булмый әле. Кызганычка каршы вакыт җитми. Моннан кала тагын берәр кызыклы, файдалы һөнәр үзләштерер идем. Әгәр дә банк аларга туры килсә, бушка кем белән барыр? Банкны таламыйча гына буламы? Минем уйлавымча инде акчаны дөрес итеп, яхшы итеп эшли белергә кирәк. Шуңа күрә банкларны тынычлыкта калдырыйк, таламыйк. Газеттердә язып чыгарырлар интернетта Лилия Хайруллина банк талаган дип. Үз алдына китерәсезме? Алай ярамый бит инде. Бик үк түгел шул. Син үзеңне кайчан матур итеп хис итәсең? Чәчне югач, иң элек әйтәләр бит инде. Матур булыр өчен ярты ысул ул чәчнең чиста булуы дип. Һәм шул ук вакытта мин яхшы кәеф белән уянам икән, иртән тәмле кофе эчәм икән шул вакытта. Син җырлыйсы килсен өчен җыр нинди булырга тиеш? Җыр сайлауга килгәндә инде, әгәр җырчы буларак карасак мине, мин ничек итеп җыр сайлыйм? Әгәр дә җырны берничә тапкыр тыңлаганнан соң, 1-2 тапкыр тыңлаганнан соң ул күңелеңә ята икән, димәк ул синең җыр. Әгәр дә ятмый икән, димәк синең җыр түгел. Шуңа күрә андый җырларның уңышы да булмаячак. Мин үз тәҗрибәмнән чыгып әйтәм шуны. Бала тапканнан соң фигураны ничек саклап калырга? Фигураны саклар өчен менә шушындый пончикларны ашарга кирәк түгел. Дөрес тукланып булырга тиеш. Моннан тыш инде тагын синең тормышыңда спорт булса яхшырак була. Аның нәтиҗәсе яхшырак булачак. Шуңа күрә ашамагыз. Спорт белән шөгыльләнегез. Сине жонглировать та белә дип әйткәннәр иде. Бу дөресме? Алдамаганнар. Хәтта күрсәтәсең дә. Әйдә кыскача блиц. Яшәү өчен идеаль шәһәр. Казан. Парашютмы, аквалангмы? Икесе дә минем фобиялар. Парашют. Син тургаймы, ябалакмы? Тургай белән ябалак бергә, чөнки мин бик соң йокларга ятам һәм бик иртә торам. Гомумән йокламыйм дисәм дә хата булмас. Телефон шалтырый. Алло. Алло, исәме Лилия, син үзгәрә аласыңмы? Сәлам. Мин үзгәрдем. Һәм һаман да үзгәрәм. Нурминский белән җыр җырлау күңелле булдымы? Бик кызыклы булды, чөнки мин яратам шундый иҗат кешеләрен, үз фикере булган һәм шул фикерне тамашачыга җиткерә белә торган, үз юлыннан китмичә. Шуңа бик хөрмәт итәм андый кешеләрне, шәп булды. Аңа бездән сәлам әйт, яме? Ярый. Пока. Спорт дигән идең, баскетбол уйный беләсеңме? Баскетбол дөрестән дә уйный белмим. Мин күбрәк фитнес белән дус.
Гашык булган әле бу. Әгәр дә Казан шәһәр булса, аңа нәрсә дип әйтер идең? Казан шәһәр булса, Казан кеше булса, Әйе, Казан кеше булса да. әйтер идем, син бик матур, бик бай эчтәлекле кеше дип. Бик әһәмиятле һәм иң соңгы сорауларның берсе, шампунь беткәннән соң анда су салып болгатып куллануны дәвам итәсеңме? Әлбәттә. Бу бит инде жиза дип әйтик. Менә бу тигезлек белән һәм менә бу банан белән нинди фото ясарга була? Рәхмәт, Лилия. Өзіңе рәхмәт.